Ничектер белмимен. Бер көн идән асты кышы тышкан, егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта орлы, бирле, һич чыгып булмый. Сыйык сөт бит, бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер аркылы буйга, котылмак өмет изми. Тырышма бушка китми бит. Бираздан соң була уңай. Бу тышкан шул кадәр йөзгән, куйырган сөттә булган май. Хәзер бит батмый, тышкан киерилеп майга аяк баскан, сикергән дә табактан ул чыгып, үз урынына качкан. И карындаш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт сөббат.